Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? 2019 елда шәһәрдә 4000-нан артык кеше һәм урта эшмәкәрлек субъекты теркәлгән. Бизнес вәкилләрен нинди проблемалар борчый, Кама сәнәгать форумында карадылар. Кар эри, асфальт туза. Автомобиль йөртүчеләрнең хокукларын кем яклый? Россия президенты 75 мең бирә, Татарстанныкы тагын 25 мең өсти. Ветераннарга социаль ярдәм апрель айында киләчәк. Җиңүнең 75 елы уңайыннан тагын нинди чаралар каралган? Чаллыда 15-нче Кама сәнәгать форумының 3-нче этабы уза. Шәһәр үсеше алга бара дип раслый белгечләре. Ел саен Чаллыда кеше саны арта, шәһәрдә эшсезлек дәрәҗәсе 2% түбәнрәк. Эшкуарлык советының киңәйтелгән утырышында Татарстан Республикасы эшкуарлыкларының инвестицион климатын яхшырту буенча күрелә торган чаралар турында фикер алыштылар. Кеше һәм урта бизнес актив рәвештә үсә, аның шәһәр икътисадында роле бик мөһим дип билгеләп үтте икътисади үсеш һәм эшмәкәрлеккә ярдәм итү идарәсе башлыгы Гүзәл Гыйләҗева. 2019 елда шәһәрдә 4000-нан артык кеше һәм урта эшмәкәрлек субъекты теркәлгән. Яңа эш башлаучы эшкуарларны ярдәм программаларында актив катнашырга чакыралар. Бүгенге көндә кеше һәм урта бизнес әйләнеше 200 миллиард сумнан артык. На сегодня доля МСП в валовом территориальном продукте у нас 37,2%. Это очень довольно-таки высокий показатель, если сравнивать в целом с республикой, с Российской Федерацией. Доля поступления налогов в городской бюджет составляет 34%. Утырышта Татарстан президенты каршындагы эшкуарлык советы юристы Аида Ибрахимова катнашты. Советка хакимият органнары тарафыннан хукуклары бузылган эшмәкәрләр ярдәм һәм юридик консультация сорап мөрәҗәгать итә. 2019 елда якынча 1800 мөрәҗәгать килгән. Эшкуарлык советында республика президенты белән берлектә хәл итә алмый торган бизнес проблемалары турында фикер алышалар. Основные такие проблемы, которые были и которые существуют, это у нас кратное увеличение платы за выпуск ТКО, подходов, как одна из проблем невозможность самозанятых физлиц без статуса индивидуального предпринимателя получить, например, лицензию на член 9. Таксисты у нас к нам обращались. Шулай ук продукцияга сертификат алу, интернетта түләүләр башкарганда банклар белән хезмәттәшлек итүдә бар. Бу һәм башка проблемалар карала, аларны чишү юлларын эзлиләр. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әжмәкәй халкы заводтан начар ис килүгә зарлана. 23 февральдә экология һәм табигать ресурслары министрлыгына Темпо Кама металлургия комбинатының кыю производствосы ягыннан химик ис таралу турында хәбәр килгән. Кама буе территориаль идарәсе белгечләре Әжмәкәй авылында күчмә экологик лаборатория ярдәмендә 10 күрсәткеч буенча һаваны тикшергән. Әмма һавага чыгарылган матдәләрнең рөхсәт ителгән күләмнәрдән артып китмәве билгеләнгән. Бүген исә пробаларга ясалган өстәмә анализлар алдагы нәтиҗәләрне раслаган, тиешле чаралар күрү өчен мөрәҗәгатләр һәм тикшеренүләр нәтиҗәләре табигатьтән файдалану өлкәсендә федераль хезмәтнең Идел Кама төбәкара идарәсенә җибәрелгән. Кар өрү асфальтка зур зыян китерә. Машина йөртүчеләр юллардагы чокырларга зарланудан туктамый. Әлеге хәл ишегалды һәм җирле юлларга кагыла ди шәһәрдәшләр. Чокырларны ремонтлау вакытлыча булыша, әмма кар өрү белән проблема яңадан актуальләшә бара. Машина йөртүчеләрнең күбесе әлеге җирле юлга зарлана. Ул 30-нчы комплекс янәшәсендә Вахитов проспектында урнашкан. Бирдә чокырларны ямаганнар, әмма күптән дә автомобильчеләр. Да, каждый год после зимы разъедает вода. А здесь давно ремонтировали вообще проезд? Честно, я говорю, я не помню здесь, когда ремонтировали. Местные вот основные ремонтируют, а вот местные я вот не помню, когда ремонтируют последний раз. Монда юллардан йөрергә кыен, машина йөртүчеләр үз автомобильләре өчен борчыла, өстәвенә юлларда су астыннан чокырлар күренми. Постоянно чиним. Из-за ям, из-за всего. Сейчас тоже гремит. А что именно ломается? Ну, ходовая. Монда чиракларда кем җаваплы һәм машина йөртүчеләргә кая мөрәҗәгать итәргә? Шушы сорауларны без юристка бирдек. Белгеч автомобиль теләсә нинди зыян күрсә, бу юл транспорт һәлакәтенә керә дип аңлатты. Аны терткәргә кирәк. Юлның конкрет участогы өчен җавап бирүче юл хезмәте машина йөртүчене куркыныч чокыр билгеләре турында кисәтергә, ә бузлы колеяны берничә сәгать эчендә җыеп алырга тиеш. В случае, если таких знаков предупреждения нету, в случае, если водитель принял все необходимые меры для того, чтобы снизить скорость и избежать данного дорожно-транспортного происшествия, то в этом случае дорожная служба за невыполнение своих обязательств по ремонту дороги будет нести материальную ответственность.
необходимо будет вызвать полицию, необходимо заактировать все засвидетельствовать на фото-видеосъемку. Шуннан соң тиешле экспертиза үткәргә һәм судка дәгъва белән юл хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Коммуналь хезмәтләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузмаган очракта гына җавап тотачак. Чокырның үлчәмнәре исә бу очракта дәүләт стандартыннан артып китә. Озынлыгы 15, киңлеге 60, тирәнлеге 5 см. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Фәнис Иксанов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Табиблар күзәтү астында булган 6 бала камы балалары медицина үзәгеннән өйләренә озатылды. Исегезгә төшерәбез, узган ял көннәрендә Чаллының бер ял базасында бассейнда коенганнан соң 8 кеше хлор белән агуланып хастаханәгә озатылды. Әтиәниләр Тонус базасының шәхси территориясендә бассейнлы кунак йортын арендалаган. 2 бала тикшерелгәннән соң өйләренә амбулатор этапка җибәрелде. 6-сы хастаханәгә озатылган иде. Әлеге факты буенча тикшерү комитеты куркынычсызлык таләпләренә җавап бирми торган эшләр башкару яки хезмәтләр күрсәтү маддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Татарстанда бөек җиңүнең 75 еллыгын бәйрәм итү буенча оештыру комитеты эшли. Чаралары исемлеге билгеләнә. 9 май алдыннан республикада бик күп эшләр башкарылачак. Җиңү волонтерлары, хәрәкәт активистлары 2020 елның майында Обелиск акциясына старт бирәчәк. Аның кысаларында волонтерлар муниципаль берәмлекләр администрациясе белән бергә истәлекле урыннарны, һәйкәлләрне, обелискларны тәртипкә китерәчәк. Моннан тыш Татарстан муниципалитетларында кар десанты акциясе уза. Активистлар ветераннарга хуҗалыкларында ярдәм итәләр. Татарстанда ветеран онлайн проекты да эшли. Аның ярдәмендә Россия ветераннары чит ил яшьләре белән аралашып, үзләренең хәрби дусларын эзлиләр. Министрлар кабинетында узган брифингта шулай ук ветераннарга акча түләү мәсьәләсендә дә тукталдылар. Ветеранам Великой Отечественной войны, труженикам тыла, вдовам, вдовцам, погибших, умерших ветеранов, бывшим узникам нацистских концлагерей, тюрем и гетто, к юбилею Победы предусмотрены единовременные денежные выплаты в размере 75 и 50 тысяч рублей. Моннан тыш республика президенты Рөстәм Миңнеханов билгеләгән түләүләр дә булачак. Сугыш ветераннарына 25 мең, тыл батырларына 5 мең сум каралган. Әлеге акчалар апрель аенда түләнәчәк. 2020 елда Җәмигъ мәчетен төзү эшләре өзлексез барачак. Төзелеш мәйданына материаллар, технологик җиһазлар, 80 тонна төзелеш арматурасы кайтарылды. 2000 кубометр бетон белән тәэмин итү турында килешү төзелде. 2019 елда шәһәрдәшләребез Җәмигъ мәчете төзелешенә 14,2 миллион сум акча җыйган. Узган ел объектының генераль подрядчысы алышынды. Элеккеге төзүчеләр мәйданда 3 ел эшләгән дәвердә бинаның подвал өлешен төзеделәр. Хәзер якындагыча 3 ел дәвамында манараларны һәм мәчетнең монолит каркасын төзеп бетерү планлаштырыла. Бүгенгә шулар. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Что с тобой? Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48. Концертный зал имени Сары Садыковой. 2 марта. Ян Марти и Александр Ламинский. Для вас любимые. Госпрограммы переобучения, повышение квалификации сотрудников по нацпроекту производительности труда, Международный арбитражный суд. Это и не только. Обсудим 27 февраля в 10 часов. Экспокама.